إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән. Сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам, Аллаһның әмерләрен үтәгез. Аның тыйганнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм Аллаһ хузурына үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә кайтудан сакланыгыз, диде. Азиз кардәшләрем, без сезнең белән көне-төне Аллаһның шиксез нигъмәтләрендә яшибез. Ашым дисәң ризыгы, кием дисәң киеме, яшим дисәң гомере Аллаһның нигъмәтләрен алып туярлык түгел җәмәгать. Шул хәтле Аллаһ безне үз нигъмәтләрендә яшәтә. Ләкин әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең һәрбер бирүендә дә ва һәрбер алуында да, нигъмәт бирүендә дә һәм мәхрүм итүендә дә Аллаһның хикмәте бар. Шуңа күрә кешелек тарихы һәр вакыт шулай барды. Дөнья тормышы һәр вакыт диңгезнең дулкыннары кебек төште, менде, муллыклар килде, тынычлыклар килде, хауф-хәтерләр килде, мохтаҗлыклар килде. Шуңа күрә, азиз кардәшләрем, бүгенге көндә безнең җирлегебезгә, безнең халкыбызга килгән шушы борчу мәшәкатьләрдә, шушы хауф-хәтерләр, шушы авырлыкларда ул безнең өчен Аллаһның бер сынавыдыр. Әйе җәмәгать, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә, белегез, безне бу дөньяга урнаштырды. Бу дөнья иҗмах түгел. Һәм дөньядан иҗмахны эзләү ул ахмаклык. Бу дөньяда иҗмах була алмый. Сынау дөньясына килгән бәндәләр, алар сынауны барыбер үтәчәкләр. Шуңа күрә Аллаһ та безне сыный. Ләкин кешелек өстенә нинди генә сынау, авырлык, мәшәкать, фитнәләр килмәсен, без беләбез. Безнең иманыбыз бу мәсьәләдә нык, һәм безнең шигебез булырга тиеш түгел. Маша Аллаһу кан ва ма лам яша лам якун. Аллаһ нәрсәне теләсә, ул була. Ва ма лам яша, нәрсәне теләмәсә, лам якун. Улай бер кашанда булмаячак. Шуңа күрә бер башлыкта, бер түрәдә, бер патшада, бер президент, императорда Аллаһы Тәгаләнең әмерен узып бер нәрсә дә эшли алмый. Шуңа күрә без мөселманнар беләбез, Аллаһ һәр нәрсәнең өстендә, һәр түрә, һәр җитәкченең өстендә. Һәм Аллаһ әгәр дә безгә бирә икән, моның хикмәте бар. Әгәр Аллаһ бездән нәрсәнедер ала икән, моның да хикмәте бардыр. Соңгы көннәрдә бик күп яшьләр үзләре өчен борчылалар. Бик күп әти-әниләр үзләренең уллары өчен кайгыралар. Шул кайгыларны күреп, мин үзем дә шулар арасында, минем дә 4 улым бар. Соңгы көннәрдә сөекле пәйгамбәребезнең бер хадисе гел килә дә төшә искә. Чөнки күп кенә аятларны аңлар өчен, күп кенә хадисләрнең эчкәрәк нигезенә ирешер өчен
тормышта ниндидер вакыйгалар кирәк. Менә шушы тормышта килеп чыккан хәлләр, вакыйгалар безгә шушы аятны, шушы сүрәнең шушы аятын, шушы хадисне Бухаридагы, шушы хадисның Имам Муслимдәге ул безнең хәтеребезгә китерә һәм шуларны аңларга ярдәм итә. Асват ибн Халаф радиллаһу анху тапшыра бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям каршыбызга килде ди, ике оныгы белән, Хасан һәм Хусейн белән. Ул шулай килеп утырды ди, һәм кулына берсен алып, шулай бер тезенә утыртты ди. Үз алдына китерәбез инде, ул утыра. Икенчесен алып, икенче тезенә утыртты ди. Шулай ике тезенә, ике оныгын утыртты. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шул кадәр аларны ярата иде. Һәм алар турында хадисләрне аерым хутбада сөйләргә була. Шуннан соң ул ди бер оныгына борылды да, аны кочаклап үпте ди. Икенче тездә икенчесе бар бит әле. Аннары соң икенче оныгын, икенче улын кочаклап, анысын да үпте ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуа кылды ди. Һәм әйтте ди, я Аллаһ, мин шул кадәр яратам аларны дип әйтте ди. Я их так люблю дип әйтте ди. И ты полюби их дип әйтте ди. Мин шул кадәр яратам икәнегемне ди. Син дә аларны ярат дип әйтте ди. Шуннан соң ул безгә борылып ди, ягъни ихтибарын безгә юнәлтте ди. Һәм әйтте ди, иннал валада мәҗбана мәбхала мәҗһәлә махзана дип әйтте ди. Моның мәгънәсе дөрестлектә бала ди, ата-анасы өчен. Кем ул? Нәрсә ул? Дүрт әйберне әйтте ди. Бала ул ди, куркаклык ди. Дети это трусости человека. Бала ул саранлык ди. Бала ул наданлык ди. Һәм бала ул кайгы хәсрәт ди. Менә шушы балалар әти әнигә китерә торган дүрт әйберне әйтте. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям. Ни өчен әйтте? Куркаклык диде. Чөнки күп кеше уйлап карасаң үзе өчен курыкмый. Ә кем өчен курка? Шул балалары өчен курка. Шуңа күрә илдә ниндидер ыгы-зыгылар бара икән, аурулар, икътисади, экономик кризислар бара икән, безнең тынычлыгыбызны, иминлегебезне юкка чыгара торган хәлләр килә икән, күп кенә өлкән буынны тыңлыйсың да ишетәсең. Эй, хәзрәт, без яшәсен яшәгән инде ди. Безне хәзер бер нәрсә белән куркытып булмый ди. Ләкин балалар бар бит ди. Шуңа күрә бала кешене куркаклыкка кертә. Әллә нинди батыр кешеләр дә курка башлыйлар. Ни өчен? Чөнки балалары бар. Хәтта jihad игълан иткән заманнарда кайбер ир егетләрнең, әтиләрнең jihad юлына чыгып киткәндә күңелләрендә шомлык, куркаклык китереп чыгарды. Нәрсә? Аның балалары. Ә балалар кемгә кала? Ә ул балаларны кем карый? Алар нәрсә эшләрләр? Ятим калырлармы? Шуңа күрә Пәйгамбәрбез беренчесе куркаклык диде. Икенчесе саранлык диде. Бик күп кеше җәмәгать, урысчалап әйтәм инде, ул кадәр саран булмас иде. Әгәр дә нәфис балаларын каршына китереп куймаса. Күп кеше закат чыгармый. Закат чыгарырга тиешле булса да, ни өчен? Чөнки аның һаман балаларына җитми. Бер баласын Англиядә укытып бетерәсе бар. Берсе Франциядә укый. Өченчесе кияүгә чыкты, Мәскәү уртасыннан квартира сорый. Саран. Закатын бирми. Каядыр садакасы бирә алыр иде, бирми. Ни өчен? Бала. Нәфис шайтан белән бергә кочаклашканнар да нәрсә ди? Бала ди. Шуңа күрә бала белән фитнәләнеп, бик күп кеше саранлыкка төшә. Мәҗһәлә, наданлык диде. Дети причина невежественности человека, безграмотности диде. Бик күп кеше гыйлем алмый. Бала ди. Аның баласы вакытын ала. Аның баласы көчен ала. Китап укымый. Дәрескә, мәдрәсәгә йөрми. Ничә ел намаз укый. Һәм Коръан укый белми.
Хаман 28, какой-то 28 харифне хаман ятлап, шуларны ижекләп кушып укый алмый. Шуңа күрә һәм күбесе сәбәп нәрсә? Минем эш күп ди, эш нәрсәгә? Балалар ди, аякка бастырасы бар, тегеләй әйтәсе бар, былай әйтәсе бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Наданлык ди, балалар ди. Чөнки сине наданлыкка илтә диде. Һәм соңгысы мәхзәнә, кайгы ди. Кайгы ди. Адәм баласы өчен кайгыра. Әгәр дә җәмәгать ата-ананың монда инде минем бу сүзләрне күбрәк бала үстергән кешеләр генә аңлый. Яшьрәкләр алар аңларлар, ләкин хәзер әле аңлап бетермәсләр. Әгәр дә ата-ананың баласы өчен кайгырганнарын, йокысыз калган төннәрен, агарган яки кыелган чәчләрен санап барсаң, ул күпме булыр микән? Әгәр дә шундый аппарат булса, менә санап бара торган. Фәрештәләр саны янсын да. Әлхәмдүлилләh. Аллаһ юлында сабыр итсәң, бала үстерүдә бик күп әҗр аласың. Җәмәгать ул бик күп булыр иде. Күпме кайгы ата-анада баласы өчен. Баласын әле ул тумаган инде кайгыра күпме? Әле тумаган. Әле 4нче ай гына, әле 5нче ай, әле 6нчы ай кайгыра. Ничек тудырыр микән инде? Ничек булыр микән? Исән сау туыр микән инде? Битте. Инде кайгыра, әле тумаган, әле исемдә кушмаган. Исеме дә юк әле, исеме дә юк. Күрмәгәндә инде күпме кайгы. Шатлыгы да бар әлбәттә. Мин бүген аның турында әйтмим. Шатлык турында аятлар күбрәк, хадислар күбрәк, ләкин мин карыйм икенче ягын. Чөнки бүген без аның бераз гына икенче ягын күрә башладык. Шуңа күрә күпме кайгы баланың саулыгы өчен. Менә шушы балаларның ДРКБ булсынмы, башка зур больницаларга барсамы, күпме аналар бөкерләрен чыгарып шул балаларын күтәреп, күбесе йөри алмый. Чөнки аның инде 20 яшьлек инвалид бала, бер апа белән сөйләшеп утырдык. 22 яшь кызына 22 ел баласын күтәреп йөри. Әти качкан инде. Әтинең җайлырак бит инде. Түзмәгән әти, сынган. Ана кача алмый. 22 ел аның Төркиягә дә барганы юк. Мальдивалар турында без сөйләшмибез. Аның чит илдә ял иткәне юк. Ул санаторийларда булган, ләкин нянька булып теге 20 яшьлек кызына. 22 ел ул аны Бәдеревкә ташый. Мин белмим, аның ничә грыжысы бар микән аркасында. Шуңа күрә карагыз, күпме кайгы ата-анада саулыгы өчен. Аның иминлеге өчен, аның ризыгы өчен, малы өчен. Хәтта бер әби белән сөйләшеп, бик акыллы әбиебез, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Аныклары күп инде, башкалары күп, сорыйм, әйтәм, карале, бу бала кайгысы бетәме, юкмы берәр заман ди. Хәзрәт үлгәч бетә ди, син үлгәч бетә ди. Чөнки өйләнгәнче бер кат юлга озатканчы ди, бер кайгырасың ди. Аннан ул 5 малайыңны өйләндергәннән соң 5 киленең үстәлә ди, кайгыга ди, чөнки ансы да синеке ди. Аннан соң аларның балалары тугач, алар да синең кайгыңа әйләнә ди. Шуңа күрә үлгәч тынычланасың инде ди. Шуңа җәмәгать ул мәхзәнә дигән әйбер бала үстергән кеше аңлый аны. Аңлый. Һәм менә шушы кайтабыз инде хәзер безнең чиракка ыгы-зыгылар барганда. Ир-егетләребез сугыш кырына киткәндә, әлбәттә, аналарның ишендә барган менә бу ут янулар, менә булар, аларны күз алдына китереп булмый. Күз алдына китереп булмый. Изге дуга җәмәгать. Бүген безнең өммәтебезгә, безнең милләтебезгә дуга җитми. Бүген мөселманнарга дуга җитми җәмәгать. Әбу Хурайра радиллаһу анһу тапшырган, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "3 дуга шикләнә күрмәгез" диде. Алар өчесенә дә җавап булачак диде. 3 дуга һич шиксез кабул булачак диде. Кемнәр ул? Даъватул мазлум, рәнҗетелгән кешенең дугасы. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез каягына кешене җибәрсә дә, кеше рәнҗетә күрмәгез диде. Икенчесе мусафирның дугасы, өченчесе ата-ананың баласы өчен кылган дугасы диде. Җәмәгать, бик күп әтиәниләр бүген балаларын изге дугадан мәхрүм итеп яшиләр. Күпме көчен түгә, күпме саулыгын түгә. Институт, университетка кертә, сыерын суеп, зачеткасына куйдыра, бөтенесен эшли. Үл дисә үлә, дуга кыла белми. Аның баласы бүген мәхрүм,
Газиз әти әнисенең дуасыннан, әбисенең дуасыннан. Аның әбисенең пока вакыт юк әле дуага өйрәнергә, намазга. Әле ул ирен буяп театрга йөри. Әле ул концертка йөри пока. Аның вакыты юк, какой монда әле ул бит ни? Кайчан әби тизеңне бөгеп намазлыкка утырасың? Кайчан кулыңны күтәреп оныгыңа дуга кыласың? Кайчан балаңны дугада синең дугаң белән йөриячәк? Әле әтиләр ашыкмый. Менә бераз уйланырга кирәк. Biraz fikirlerge kirek. Biraz dualarını öğrenirge kirek cemaat. Allah bergen bu bit fırsat. 7 kat köklerini jimirip gite. Etiyaninin duası. Balası için. Biz şul duanı kıla bilmeyimiz. Anlarsın bir cemaat duanı da il patşası mobilizasiya ilan etkeşkine duaga tutunurga yaramay. Şolay bolsa da tutunsak bir geybete. Lakin duanı balan için aldan başlarga kirek. Карагыз, İbrahim aleyhisselam Allah bit İbrahimni sınadı, былай гына түгел. 80 ничә яшендә генә, 86 яшь була моңа, Исмагыйль туды. Ләкин шушы 90-ны куып барган бабай, абзый, бер туктамый дуада булды. Тумаган балаларына Рабби хабли минас салихин диде. Раббым миңа изге балалар бир диде. Миңа изге нәсел бер диде. Шуңа күрә җәмәгать дуа. Ана күңеле балада ди, баланыкы далада ди, бик күп балалар кызганыч, шушы далаларга кызыгып, әти-әниләрен ихтибардан читкә калдыралар. Хатыннарын килеп, балаларын килеп, үзләрен килеп, карьера тегеләй, былай дип, әти-әниләрен читкә куялар, җәмәгать. Ата, ана баласын читкә куя алмый бер кашанда. Бер кашанда, әгәр әти-әнидән торса, гомер буе баласы артыннан йөгереп йөри. Бер нәрсә кирәк миңа. Балам миңа карамады, мине күрмәде, ләкин мин синең артыңнан йөгереп йөрим инде. Утырасы җирен тиз генә сөртер иде, шулай бит, уфылдап. Турып киткәч артын кагыр иде. Калак белән каптырыр иде, әти-әниләргә бирсәң, эшләрләр иде. Һәм җәмәгать бүгенге көннәрдә дә ана ул егетләр белән әниләре ярып китерләр иде анда да. Анда да ярып китерләр иде җәмәгать, ләкин булмый. Әмма менә кояш кая гына барсаң да йөри бит. Әти-әни дуасы баланың үстендә йөрергә тиеш һәр вакыт. Һәр вакыт әти-әни дуасы йөрергә тиеш. Бала өстендә монда җәмәгать бу әти-әниләр дә моны аңларга тиеш. Моны балалар да аңларга тиеш. Әллә нинди крутой кеше булсаң да, бизнесмен, коммерсант, әллә нинди акыллы баш булсаң да, әгәр дә сине үстергән, сине кеше иткән анаңның дуасы сине йөртмәсә, син бер кашан да бәхетле булмаячаксың. Шуңа күрә менә бу һәм башка нәрсәләр турында безгә уйланырга кирәк. Дуа кылыгыз. Үзегез өчен, балаларыгыз өчен, дуага тешләрегез белән ябышыгыз. Ябышыгыз. Дөнья менә булай сезне тарта үзенә, сез ябышыгыз. Менә бала бер-беренә ябышкан кебек. Ябышыгыз тешләрегез белән, дуада булыгыз. Дуага вакыт бирегез. Авырулардан иң зур дару ул дуа. Бәла казаларының, кайгы хәсрәтләрнең иң зур дошманы ул дуа. Дуа ул сиңа киләсе бәланы китерми. Килеп ишек шакыганны кире бора. Дуа нәрсә эшли? Килгән бәланы җиңеләйтә. Ад-дуа силахул муъмин диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Дуа ул мөэминнең коралы диде. Ләкин дуа турында хутбамны бөтенләй хутбамны бирәсем килми. Аның турында аерым киләсе хутбада сөйләшербез иншалла. Хәзер бер генә аятны искә алып китәсем килә. Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсендә бер шәһәрнең мисалын китерә. Ул шәһәрләр җәмәгать алар кешелек тарихында күп булды. Әлбәттә монсы берәү генә инде мисалдагысы. Ләкин ул мисаллар алар бик күп шәһәргә туры килә. Аңлый белгән кешеләргә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва дарабаллаху мәсәлән". Аллаһ Тәгалә ди сезгә мисал итеп китерә ди. Он приводит вам пример ди. Кария, бер одно селение ди, бер шәһәрне ди. Канат аминатан мутмаинна ди. Ул шәһәрдә гел тынычлык иде ди. Беркем бер нәрсәгә кайгырмады. Беркем безне хәзер кемдер үтерер, кемдер кыйнар, кемдер нәрсәнедер алыр дип борчылмады ди. Тыныч булды ди. Я'тиха ризқуха рагадан мин кулли макан ди. Һәм аларга ди ризык ди. Муллык, байлык көне-төне килеп торды ди. Тигеннән дә килде, моннан да килде, моннан да килде ди. Ләкин нәрсә эшләделәр? Факафарат би ан'амиллаһ ди.
Алар Аллаһның нигъмәтләренә күфрлек кылдылар ди. Ягъни шөкер итми башладылар ди. Рәхмәт битте ди. Шөкер итмиләр, Аллаһның нигъмәтләрен күрмиләр, белмиләр, шөкер итмиләр, гыйбадәтләрен кылмыйлар. Һәм шуның нәтиҗәсе فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ ди һәм Аллаһ ди. Аларның кылган гынахлары сәбәпле ди. Аларның өсләренә кидертте ди башка кием ди. Теге тынычлык киеме китте, моллык киеме китте дә, аларның өсләренә ачлык киеме килдертелде ди. Аларның өсләренә хауф, хәтәр, борчу, кайгы киеме кидертелде ди. Ләкин зулымлык белән түгел. Аллаһ Тәгалә гадел кылган гамәлләре сәбәпле ди. Кем бу аятның тәфсирен укыган, ул белә, монда сүз Мәккә турында бара. Мәккә анда бөтен нәрсә килгән иде. Анда бөтен нәрсә бар иде, бөтен ризык, бөтен муллык, имин, бер кем тими аларга, ләкин алар Аллаһ Тәгаләгә күфрлек кылдылар. Алар сөйкле пәйгамбәребезне шушы изге Мәккәдән чыгардылар. Һәм күпме явызлык, күпме дошманлык кылдылар. Ахыр чиктә пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Юсуф алейхиссаламга килгән 7 елны сорады. 7 елны сорады Мәккә өчен, авырлык елларын, һәм Аллаһ Тәгалә ризыкларын кисте. Ләкин җәмәгать, бу аятта Мәккә турында барса да, әлеге аят безнең җирлек, безнең шырга да туры килмиме? Җәмәгать, күпме 20нче гасырда, гасыр башыннан башланып, ахырына кадәр күпме михнәт, күпме авырлык, күпме хәсрәт кичерде безнең милләт, безнең халык. Ничә сугыш, ничә ачлык, ничә хәсрәт, күпме анда революциялар, тегеләре, булары. Һәм ниһаят Аллаһ Тәгалә безнең буынга нинди матур балачак бирде. Безнең балачагыбыз нинди матур, безнең балаларыбызның балачагы нинди матур. Соңгы 20-30 ел эчендә күпме гомерләр үзгәрде безнең яхшыга. Кәнет әминә, имин булды ди аларның тормышы. Яътиһа ризқуһа рагадан. Һәм аларның ризыклары ди Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен җирдән килеп торды ди. Киргиз кибеткә. Карагыз җимеш киштәләрен. Марокко, Аргентина, Египет бәрәңге сашыйбыз, җәмәгать. Безгә жалко хәр бакчада бәрәңге утыртырга. 2010да корылык килгәч Египет бәрәңге сашадык. Эквадор, Израиль, тегесе бөтен дөнья синең тарелкаңа ризык ташый. Моның өчен олигарх булырга кирәкме? Шулай бит. Аз гына тырышсаң, акча җитә аны алырга. Кыш буе, җәй буе ашыйбыз. Бөтен җирдән ризыклары килә ди. Нәһар әйтәбез бит, безгә санкция игълан иттеләр, чит илләр кертмиләр. Аллаһ Тәгалә керттерде. Европада безгә ташыды, Америкада җибәрде, Франциядә, башкасы да, бөтенесе безгә ташыды. Бөтен ризык килде җәмәгать. Ләкин без рәхәткә өйрәндек. Без муллыкка өйрәндек. Без тынычландык. Менә бүген безгә диния нәзарәтендә әйттеләр, халыкны бутамагыз, тынычландырыгыз, дугага чакырыгыз, зикергә диделәр. Мин уйлап утырдым да, безнең халык байлар мәрткә киткән, Тукай әйтмешли. Без байлар җуклыйбыз инде. Тамак туйган бит. Каймак ашаган псиләр кебек без. Нәрсә эшлисе килми, рәхәт. Бүген кардәшләр әйтәләр, хәзрәт, я готов 40 тысяч платить ты. На складе мне рабочий нужен, я не могу найти ты. Как он за 40 тысяч пахать, что ли, на него? Бүген безнең эшлисе килми. Бүген безнең тырышасы килми, безнең бүген эшләмичә. Тик әйтәләр бит, абзыйлар, мы раньше работали, да, сейчас зарабатывают. Работать никто не хочет. Безнең эшлисе килми, безнең тырышасы килми. Безнең хатыннарга ерләр кирәкми. А зачем он мне нужен, ди? Я зарабатываю больше, чем он, ди. Вот сестра мне, мусульманка, в платке говорит, а зачем мне муж ты? Я больше него зарабатываю. Но ведь сугыш хәерләр китә, хатыннар китмей. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне тәрбиялый. Я шулай бераз селкетә ул безне. Уйлансыннар өчен, башларын эшләтсеннәр өчен, мәрткә киткән йокыларыннан бераз уянсыннар өчен, җәмәгать. Шуңа күрә рәхмәтсезләндек. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итми. Аллаһ җибәрә, мин күлли мәкан. Бөтен җирдән килә. Безгә һаман җитми. Теге мультфильмда бар бит, патша антилопага әйтә, давай еще, ди, антилопа бай суга дагын. Мультфильм ул, советский, но ул бик хикмәтле. Онда без ятабыз. Суга да алтын сикерә, без әйтәбез, давай, еще дибез.
Әлбәттә, безнең әле ул алтынга күмелгән тормышыбыз да юк, җәмәгать. Без барыбер шөкер итә алмыйбыз. Нәрсәбез дә юк, ләкин шу хәтлек алданабыз. Хаман җитми. Кемнедер сүгәбез хаман. Шушында Татарстан җирлегендә яшәп, без хаман сүгәбез кемнедер. Барыгыз, башка регионнарга барып карагыз. Барып карагыз, җәмәгать. Пермь өлкәсенә килеп чыктым, күптән түгел. Бер шәһәр. Валлаһи, мин күрмәсәм шаммас идем. Шул шәһәрнең яртысы агач баракларда яши. 21 век. Без бүген Марска барырга җыенабыз. Агач барак, 2 этажлы бараклар, целый ул дом, подъездлар белән. Бүтән җирдән буржуйка чыккан. Национальное достояние барып җитмәгән анда. Юк, мин әйтмим, что вот так должно, пусть они так живут. Юк, җәмәгать, дөрес түгел ул. Мондый бай илдә алай яшәү, ләкин җәмәгать, ни өчендер Аллаһ Тәгалә бит менә шундый хәлдә тоталар, ә без менә мондый хәл. Анда даже бүген сөйләшәбез бит, дворовый тротуарлар, ниләр җәяргә, брусчаткалар, нигә монда хаман җәймәделәр дип сөйләбез. Анда песок җәяләр бөтен җиргә. Асфальт кертеп тормыйлар, песок кына кайтаралар да су буеннан җәяләр. Шуңа шөкер итеп яшиләр. Шуңа күрә җәмәгать, мин монда кемнедер акларга да чыкмадым, кемнедер мактарга да чыкмадым, ләкин җәмәгать, без Аллаһка шөкер итми башладык. Һәм беләсезме хикмәт нәрсәдә? Кеше халык яшәгән җир матуррак, байрак булган саен анда күбрәк зарланалар. Иң күп зарланышлар кая? Мәскәүдә. Иң күп зарланышлар кайда? Питерда, Казанда. Может быть, да, алар самый грамотныйлардыр, алар күбрәк укыйлардыр шит илләр турында, олигархлар турында, понятно, но иң яхшырак яшәүчеләр лектор иң күбрәк зарланалар. Нигә алайсың? Кая соң шөкер? Кая безнең бүгенге ләштик сатучы әбиләребез, гайбәт сөйләүче, тегене моны сүгеп утыручы, кая безнең элекеге әбиләр? Элекеге әбиләр кая? Менә мондый бер сыныкка да шөкер иткән елый. Әле кичә бер шагыйрь белән утырдык. Хәзрәт ди, әти үлгәч ди, елыйм ди. Әти үлгән ди, елыйм ди. Менә каршыда әтием ята ди, мин ди 5 яшьлек малай ди, елыйм ди. Әни тезләнде дә кулын күтәреп дуга кыла ди. Раббым, әлхәмдүлилләһ сиңа дип әйтә ди. Син безне күпме яшәттең дип әйтә ди. Мин ди әнинең башы киткән икән дип уйладым ди. Шуннан соң әнигә кычкырам ди, әни нишисең син? Әти үлде бит ди, нигә Аллаһка рәхмәт әйтәсең дигәч, утыр, урыныңда бул. Син әле аңламыйсың дип әйтте ди. Кешенең ире үлгән. Ул вакытта ирләр зарабатывали больше, чем әниләр. Алар кирәк булган әле, хәзерге кебек түгел. Әйе. Ләкин җәмәгать ире шуны үлгәч тә тезләнеп Аллаһка шөкер итте ди. Күпме шуның белән яшәттең син мине дип ди. Кая ул әбиләр безнең? Кая ул безнең шөкерле бабайлар? Җәмәгать. Шуңа күрә теге әбиләр әйтәләр иде, бераз симердегез бугай дип. Без дә симердек бугай. Әйе җәмәгать, монда хәзрәт чыкты да бөтенебезне сүкте дип, безнең хәлебезне белми дип, беләм җәмәгать. Көнгә 1000 кеше ашатабыз кардәшләр белән. Беләбез кемнең нинди мохтаҗлыкта яшәвендә. Ләкин күпчелек халык шөкер итми җәмәгать. Һәм бу безнең бәлабез. Аллаһ Тәгалә безгә шөкер итәргә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә безгә шушы сынаулы вакытларны дөрес итеп үтәргә язсын. Һәм һәр даим истигъфарда булыгыз. Гынахларыбыз арткан саен тормышның иминлеге артмый. Гынахларыбыз күбәйгән саен ризыкларыбыз киңәйми. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кем истигъфарны үзенә лазим итсә ди, ягъни тиешле кылса ди, көн сайын шул истигъфарда булса ди, Аллаһ Тәгалә аңа ди һәрбер авырлыктан чыгу юлын бирер ди. Һәрбер кайгыдан җиңеллек бирер ди, һәм аны һич көтмәгән җирдән ризыкландырыр ди. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә сынауларны хәерле итеп үтәргә. Раббым Аллаһ безгә акылыбызны югалтмыйча, кыйблабызны югалтмыйча, Аллаһ Тәгаләнең тугры бәндәләре булып яшәргә Раббым насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana bil ayati ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.